Жамағат сіз мене менің қайсы жерлерде шылтығы ұршайтмышы проколлар болғанда иқтибар етмәгіз. Чүнки мен айтасы келәуіне сіз ненде бір видеоны нәрсеме қарайсыз мәселен. Анда операторы да бар, әлі кімлері бар. Менде біреу да жоқ. Мене мен қайсы үшін шуны ойлап тігісін мұнсын. Әне көресіз ме мәселен 3 кіші гіл Америкаға бар әлі. Нәрсе ден сурка деген 3 кіші хава тұрыш турынан сөйлеген кіші бара. 3 кіші анда шофер, оператор жоқ. Онтымен анда әлі 4 кіші. 3 кіші бар енді, 3 кіші бар анда. Әлі шул бірсі оператор, қатын қыз оператор менімше. Тігі егіт тағы нәрсе шул. Әлі шофер ол болданда. А бұл журналист емеш. Hatta qaysı qaraysan hazırda şulay tüzeler indi 3 kişi 2 kişi. Biz bitmene tigi qarayı mı yok mu? Eğer de көп kişi qarasa akşa reklamı bere başlar, ondan akşa bulup akşasını bulgaç була тigi урчайтмыши на серьезно основу поставить. Вот. А була indi qaraylar mı yok mu? Çünkü мен anladım мен bazarga baram. Анда таджикларны мен түсірем, шанмасыз сіз. Қайсы уақытта бір тәулік, яғни сутка арасында 3000 кіші қарай. 3000. Әлі сөйлегенім, бір малайдан ғына, 2 малайдан, бірсі 6-шы сыныфта оқи, бірсі 7 ел не барысы Татарстанда яши. Әлі шул күні малай, бала туған еді. Шуны мен интервью алдым, 2,5 минут не барысы. 2,5 минут. Şunu aytasın келе. Қойдым да енді кешілер қарасам, 5-7 кіші қараған. Мен айтам, кім қар енді ол? Яшілеріні, сабыйларыны, бір ойласаң бірсі сабый. Енді сағат 5-тәмі оянып кеттім, қарасам, 1,5-2 мыңға келеді. Аптырап кеттім. Білесіз ме, ол халық орыста айталар дружный де. Нешек бізде міне енді сөз табырға. Жамағат менің сөздерін табырайым. Тек қызғанышқа қаршы кімдір аңламас, мен аларны орысша мағынасын айтып тұрарға керек. Шуңа көре қойсақта ғафу етіңіз, мен шул орыс сөзін қолланамын кетем. Хатта ол орыс сөз де болмайлы. Халық ара сөз. Ол біздің бабаларымыздың уақытында қысқалап 20-30 жылларда бигрәкте шул журналист біздің коллегаларны, хезмәттәшләрне изгәләп, шул татар сүзләрен, шарыктан килгән гарәп сүзләрен, фарси сүзләрен кулланмагыз. Ул сез инде менә дин яклы сез шулай дип төрле гаибен табып, аларны кысып, мәҗбүри шул яздыртканнар. Урыс сүзләрен, халыкара сүзләрен шуңа күрә хәзер тик кайта гына башлады алар. Кайта башлады ул сүзләр, Аллага шөкер шул. Шуңа күрә мен алар кайсакта билеп тә, кайсакта кулланмыйм, чөнки кемдер аңламас. Миндә вакыт инде урысча әйтмешли на вес золота. Вот. Нәрсә инде на вес золота булгач, шу нәрсә әйтәсе килә инде. Алар ничә тапкыр чакырдылар ашка. Мен алар китап яздым, алар хакында барып кайттым, 2 атна булдым. Алар инде бераз элемтәне саклаган булалар мен белән. Шунда менә барыбер үз милләте белән очрашып шулай итәләр. Хатта мен Екатеринбургта ураза вакытында турдым, анда мені бик яхшы bir таджик ул мені каршы алды, таджиклар каршы алды, кунак иттеләр. Шунда ураза вакытында хатта имам янына куеп, намаз укыганда имам янына куеп, атаклы кунак дип шулай хөрмәт иттеләр инде. Бер вакытта тиң шалтыратырга кирәк, телефонны бер нәрсә эшләмиме? Мен үзем телефонны бирдем дә ул чаллыга. Монда минем танышка шалтыратты инде бер таджикка. Ул хәзер туган ягына кайтып китте инде. Чөнки ул адам баласы агач кебек бала чакта икенче урынга апарып койсалар, ул ничектер үсә, булай һәркайсы бит үсми. Шуңа күрә әйтәсе килә. Шунысы мен дә кайттым, авыл инде мине монда кунакка чакырды. Мин аңладым инде. Бер доктор бар, үзбәк, Таджикистаннан, мен аны китапка керткән вакытында балаларны дәвалый торган. Шунысы мине калганнар һәммәсе үзнеке, үзара
үзара хамма. Бар монда мәсәлән татар кызлары я ни тегеләр бай дип, буйсына дип, арак эчми, тартмый, шулай дип аларга кияүгә чыгалар. Вот бар инде алар. Күбесе тырыша инде үз милләтеннән итә. Менә гел шулай очрашалар алар, итәләр. Әйтәсем килә. Бездә ничектер юк ул. Мин инде ышанмыйм инде Екатеринбург мәсәлән Свердловск шәһәрендә 30-нчы елларда, 20-нчы елларда мине 20-нчы елларда мәсәлән менә бу нәрсә ашарга сорыштылар ул мине. Ашырый. Вот, ни безнең хатта газетләр күп чыккан татар телендә. Мин инде сөйләгәнем, тарихында сөйләгәнем. Ни алмашка дигән тагы нәрсә өчен, бакыр өчен көрәшме? Инде нәрсә инде урак һәм чүкеш. Миңа журналист факультетында бер завкафедра әйткәни, мин эзләдем дә, ул әйтә, кандидатский ясырсың дипломный, язырсың курсовой, ул юк иткәннәр татар башкорт китапханасын. Хатта алар юк иткәннәр. Менә әйтәләр бит, Мавр сделал свое дело, Мавр может уходить. Татарларны кулланганнар да. Мин инде ышанмыйм шул вакытта татарлар менә күмәк тиләр, нәрсәне бер-берсе җыйналып шулай иткәннәр. Сабантуй бераз булгандыр инде. Бара-бара аларны у нас единый общий советский народ шул башка торып, мин әле студент чагымда да марҗалар миңа шулай әйтәләр. Мин аны теге безнең үзенчәлек турынан, милли үзенчәлек турынан алар белән таныштыра башласам, үзләре кияүгә чыгасы киләләр. Мин 3-4-5 җирдә эшләгәч. Телне өйрәнәсе килмиләр, динне аласы килмиләр. Мин әйтәм, мин бит югалтам бит нәрсәне. Сез телегездә, динегездә каласыз. Шунда да бросьте диләр. У нас же единый общий советский народ. Ник мен әйтәм, ул бер телдә сөйләшергә тиеш. Шунда да шулай басым ясыйлар. Инде 20-нчы, 30-нчы елны инде анда урысча әйтмешли, бесспорно. Татарча әйтсәң инде тартышусыз, бәхәссезме нәрсәм, бәхәс тә юк инде. Алар җәмәгать менә безнең Татарстанда шул авылларда тик тел сакланып калды, чөнки шәһәрләрдә мактаналар. Безне авылда уялып әйтәдер кемдер татарча белмим дип татар. Монда мактанып шәһәрдә сөйлиләр, мин ачуым китереп. Авылларда татар теле сакланды. Аларда күбесенчә таҗикларда мәсәлән, бүтән халыкларында әйтермен инде, алар телне ничек сакладылар, гореф-гадәтләр ничек сакладылар? Чөнки алар шәһәрдә эшләмәде күбесе. Мин бардым мәсәлән, анда шахтёрлар, Украин мәсәлән, урыс, татар, һәммә шул милләт вәкилләре инде татарча инде. Шулар эшләде инде хатта. Гел шунда. Минемчә, Шуроп дигән 10 мең шәһәр булган, бик матур архитектуранда өйләрнең. Мин шуны күреп киттем аны. Чкалов дигән шәһәрендә мәдәният сарае, менә дигән мәдәният. Шаллыда мәсәлән ярты миллион халыкка бер безнең мәрхүм редактор әйтәдер, амбар ди. Шундый КамАЗның мәдәният сарае, сарай инде, натураль сарай икенче мәгънәдә шул. Урыс керткән мәгънәдә. Инде бу безнең милләтләр вакытында Россиягә кайткач, инде алар шул халык калды. Алар инде эшләргә юк, шахтада ябылган, Шуропта 1,5 мең кеше калган иш. Мәсәлән, анда мин күрдем, тагы нәрсәләр әйтәсе килә. Шәһәрдә таҗиклар тормады, күбесенчә тормады. Кишлакларда тордылар, кишлакларда. Шуңа күрә тел, гореф-гадәтен саклап калдылар. Безнең татар халкын тырыштылар шәһәрләргә, чөнки колхозларда бик авыр хәл булды. Бездә бит юньле нәрсә үсми, аларда мәсәлән Урта Азияда бит кояш астында төрле яшелчә, төрле җимешләр үсә, шуны ашап та тукланырга була. Бездә татар халкына күрдегезме, ризыклар, бәлеш, нәрсә, ит, ни каян ул? Он каян таба ул? Бездә үсми кояш астында үзеннән үзе ул йортта. Шуңа күрә 30-нчы еллар, 21-нче ел, 32-нче елны ачлыкларны бик авыр халык, авыр булды безнең халык өчен, бик күп халык кырылды. Ачлыктан куркып күбесе шунда чапты. Анда урыслар кучагында инде урыслар, урысча, бөтен нәрсә урысча, татарлар инде анда кунак, шуңа күрә алар телләрне кайсылар сакламады, кайсылар саклады инде. Аллага шөкер, саклап калдылар инде. Урыс кучагы дип яман мәгънәдә әйтмим, миңа шунасын әллә нәрсә атмаслар, ташлар. Яхшы карасалар да, тел бит инде кулланмый башлыйбыз без.
Cemaat tamamlayayım. Rahmet ihtibar.